16 декабрда шыққан «Маяк» газетасының яңа санына видео күзәтү. Җиңү бистәсе мәктәбе волонтерларын Мәскәүдә дә беләләр икән. Мәктәпнең ачык йөрәкләр отряды активистлары үзләренең нинди игелекле гамәлләр башкаруларын күрсәтеп кенә калмыйча, һәркемне мондый волонтерлык эшенә дә рухландыралар икән. 17 декабрь көнне чаңгы сезоны ачылу уңаеннан шәһәрнең чаңгы базасында ярышлар оештырыла. Азнакайларны чаңгы шуарга көтеп калабыз. Азнакайда шимбә ярминкәләре дә дәвам итә. Ярминкәгә дә рәхим итегез. Өлкәннәр өчен очрашу һәм аралашу урыны ачыла, дип хәбәр итә Пенсия фондының Азнакай районында клиентлар белән эшләү хезмәте. Районның ЮХИДИ бүлеге инспекторлары ничек кенә көрәшсәләр дә, исерекләр саны һаман кимеми. Шулай ук булсанда, спорт яңалыклары, республика күләм татар кызы 22 бәйгесе хакында, кем күпме ала, экспертларның коррупция турында фикерләре, туган җир рубрикасында сайлаган юлдан атлый торган һәм үз эшчән фермерлар һәм Татарстандагы заманча авылларның берсе хакында сүз барачак. Статистика мәгълүматлары буенча, кайда күпме ашыйлар икәнен Маякта ачыклыйлар. Ил көн сулышы рубрикасында районыбызда үткән чаралар һәм Азнакаебызның соңгы яңалыклары белән дә танышып була. Шулай ук атна телепрограммасы, кайнар котлаулар, киңәшләр, файдалы реклама, гыйбрәтле язмышлар, баш ваткычлар, буларның барысы белән дә Маякның яңа гына чыккан саныннан укып белә аласыз. Әйтеп китик, белми калмагыз. Июль аеннан 27 декабрьгә кадәр Маяк газетасына 23 елның 1 ярты еллыгына 6 айга язылучылар арасында Азнакай санаториена юллама уйнатылачак. Бүләкләр арасында киләсе ел символы булган куян, бассейнга абонементлар да бар. Бәхетегезне кулыгыздан ычкындырмагыз. 28 декабрьгә кадәр квитанция күчерелмәсен Маяк электрон почтасына юллагыз. Район хәлләрен белеп тору, таныш белешләрегез хакында язмалар белән хәбәрдар булу, райондашларыбыз иҗат җимешләре белән даими танышып бару өчен бүгеннән үк Маякка язылырга ашыгыгыз. Сез безнең белән, без сезнең белән бергә булыйк, бердәм булыйк.